Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. 6-нчы чакырылыш Дәүләт Советының 41-нче утырышы 22 февральдә узачак. Парламент президиумы утырышында шундый карар кабул ителде. Депутатлар 23 мәсьәләне карарга планлаштыра, шул исәптән 10 республика законопроекты һәм 4 федераль закон проекты. Республиканың Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республикада соңгы вакытта узган мөһим вакыйгаларны билгеләп үтте. Бу айда муниципаль районнарда хисап сессиялар уза. Республика җитди сынауларга каршы тора алды. Халык хуҗалыгының барлык тармаклары һәм муниципалитетлар узган елда куелган бурычларны гамәлгә ашыру өчен уңышлы эшләделәр дип ассызыклады парламент рәисе. Шулай ук Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан халыклары ассамблеясының утырышында катнашты. Милли мәдәни иҗтимагый берләшмәләр, Татарстан халыклары дуслыгы йорты һәм ассамблея башкарма комитетының узган елгы эшенә йомгак ясалды. Быел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында ассамблеяның барлык мөмкинлекләрен һәм ресурсларын файдалану бик мөһим. Парламент рәисе күп милләтле якшәмбе мәктәбенең эшчәнлеген югары бәяләде. Анда узган елда туган телләрен өйрәнергә теләүчеләр өчен өстәмә 3 сыйныф ачылды. Республика мәктәпләре өчен 38 миллион сумлык яңа герб һәм әлемнәр сатып алыначак. Әлеге комплектларны учреждениеларда Мәгариф милли проектының Россия гражданнарын патриотик тәрбияләү федераль проект кысаларында яңартачаклар, акча республика һәм федераль бюджетлардан бүленә. Татар әдәбиятында тарихилык темасы һәр татар кешесе күңеленә тия торган тема. Әдәбиятыбызда ни дәрәҗәдә төгәл һәм дөрес чагыласың үткәннәрдә калган вакыйгалар. Әдәбиятчылар һәм тарихчылар үзара киңәшләшеп эш алып бараламы? Әлеге сорауларга җавапны язучылар берлегендә узган түгәрәк өстәлдә фикер алыштылар. Биредә күренекле тарихчылар белән хәзерге татар әдәбиятында тарихилык дип исемләнгән темага түгәрәк өстәл узды. Очрашуда Искәндәр Измайлов, Дамир Исхаков, Илнур Миргалиев һәм башка язучылар катнашты. Чара барышында күп кенә фикерләр яңгырады. Алар арасында тарихи теманы күтәргән язучы тулаем объектив була алмый. Шулай ук бүген тарихи роман яңа сулыш алды. Ул фантастик әсәрне хәтерләтә башлады, әмма аермасы бірінші юллардан ук сизелә. Кызганыч безнең кайбер язучылар тарих белән кызыксынмый, ләкин тарих үз тарихын белмәгән язучыны мин үзем бөтенләй чын язучы дип санамыйм. Бу минем фикер шәхси. Чөнки тарих ул шундый бер диңгез кебек. Анда йөзә бермәсәң, әдәбиятта да әллә нәрсә эшләп булмый димчә. Тарихны фон итеп алган дип әйтмәм. Тарихи темаларга менә безнең борынгы үткәннәребезгә кагылган әсәрләр язучылар да килгән. Республиканың Милли музее һәм Габдулла Тукай әдәби музее мәктәп укучыларын ядкәрләрдә Тукай рухы дип исемләнгән әдәби конкурста катнашырга чакыра. Конкурс бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның музей мирасын популярлаштыру, балаларда китап уку культурасы тәрбияләү максатыннан уздырыла. Бәйгедә Тукайның Казандагы әдәби музеенда саклана торган шәхси ядкәрләре турында яңа әсәр, шигырь, поэма, хикәя иҗат иткән 1-нче сыйныфтан 11-нче сыйныф укучылары катнаша ала. Эшләр 10 марттан 31 мартка кадәр кабул ителә. Ә инде җиңүчеләрне бүләкләү чарасы 26 апрель көнне Габдулла Тукай әдәби музеенда уздырылачак. Конкурс турында тулырак мәгълүмат белән Тукайның әдәби музее сайтында танышырга мөмкин. Саба районы мәдәният йортында шаян, шук, күңел кирлеге таратучы студентлар катнашында студент пати чарасы узды. Командалар төрле номинациядә үз сәләтләрен күрсәтте. Кемнәр җиңүче дип табылды? Алдагы язмада. Саулармысыз, шук, шаян студентлар! Бәйге форматында барган чараны районның Тимершык, Шикше, Саба аграр көллиятенең егет кызлары үзләре белән таныштырудан башлады. Кечкенә калак түгел, бу олы кашык, бу Саба районы, бу Тимершык! Интеллектуаль бәйгедә яшьләр катлаулы сорауларга җавап тапты. Студент еллары һәр кеше тормышында иң күңелле вакыт. Киләчәккә нигез салына, өметләр чынга аша. Яшьлекнең һәр көне үзенчәлекле, берсе икенчесенә ошамаган. 3нче турда студентлар нәкъ менә шул бер көнне сәхнәләштереп күрсәтте. Нинди биетләгән инде. Тагын булмадымы? Аграр көллият командасы студент белән профессорның юмористик диалогын сәхнәләштерде. Тимершыклылар дәрес барышын һәм үзара аралашуны тәкъдим итте. Катнашучылар рәсем сәнгатендә дә сәләтле икәнлеген исбатлады. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елның эмблемасын барлыкка китерүне зур фантазия белән башкарды алар.
Вальс, гитара белән җыр башкару, айрым чыгыш, иҗади турны һәр команда лаеклы үтте. Студент патида жюри тарафыннан Саба аграр көллияте иң шаян команда, тимершыклар иң тапкырлар дип танылды. Иң креатив команда исеменә Шикши яшьләре лаек булды. Biz бик сөендек. Студент еллары әлеге бәйге сыман елмаеп истә калырлык мизгел. Шул ук вакытта кешене олы тормышка әзерләүче бер этапта. Районның киләчәге әнә шундый сәләтле, шаян егет-кызлар кулында. Ләлә Зайнуллина, Диләрә Жаббарова, Татарстан яңалыклары өчен Саба районыннан. Тиздән ватанны саклаучылар көне. Шул уңайдан Халык фронты барысы да җиңү өчен хәйрия телемарафоны оештыра. Бүгеннән теләгән һәркем әлеге акция кысаларында махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм Донбасс халкына ярдәм итүгә үз өлешен кертә ала. Моның өчен телефоннарны QR-кодка урнаштыруда җитә һәм хәйрия ярдәме өчен сылтама ачылачак. Шулай ук безнең Татарстан телерадио компаниясе сайтында да бар андый хезмәт. Җыелган акча Татарстаннан мобилизацияләнгән хәрбиләргә җибәреләчәк. Безнең Татарстан телерадио компаниясе Русфон хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген 6 яшьлек Әмир Дәүләтшин тарихын тәкъдим итәбез. Аңа аутизм диагнозы куелган. Кыйммәтле дәвалану кирәк. Сидит! Совершенно верно, великолепно! Биремнәрне башкаруы аңа җиңел түгел. Дөрес башкару өчен һәр рәсемнең үз урынын табу, һәр сүзне игътибар белән тыңларга туры килә. Әлегә бу аңа авыр бирелә. 4 ел элек балага аутизм диагнозы куйганнар. Тяжело принимается, конечно. Улымның авыру хәбәрен ишетүе җиңел булмады. Әлбәттә, мин аның сәламәт килеш, тулы матур тормышта яшәвен телим. Әти-әнисе уллары өчен инде хәзер үк уңай тормыш булдырырга тырыша. Иртән бакчага, аннарын тернәкләндерүгә алып баралар. Анда Әмир башкалар белән аралашырга өйрәнә. Әти-әнисе һәм кечкенә энесе һәр вакыт янәшә. Конечно, успехи детей они. Балаларыбызның уңышларына үзебезнекенә караганда да күбрәк сөйләбез. Хәзер менә сөйләшә, сөйләмне аңлый башлады. Гаиләнең хыялы Әмирнең өзлексез шөгыльләнүенең уңай нәтиҗәләр бирүе. Когда у ребенка нарушена нервная система, то есть сенсорная система, Баланың нерв системасы бозылганда аңа күнекмәләр авыр бирелә. Сенсор интеграциясендә параллель шөгыльләнгәндә аңа барлык күнекмәләрне башкаруы җиңелрәк. Барысы да комплекста булырга тиеш. Әлеге дәвалану ярдәмендә Әмирнең тормышын сизелерлек яхшыртырга мөмкин. Очень много уже работы проделано с Амир. Бик күп эш башкарылды. Тернәкләндерүне дәвам итү мөһим. Бу гаилә өчен дә, баланың үзе өчен дә зур бәхет. мы хотим, чтобы все-таки у нас наладилось здоровье у Амира. Әмирнең сәламәтлеге яхшыруын телибез. Бу безнең бердән-бер зур хыялыбыз. Киләчәктә аның гаиләсе дә, балалары да, оныклары да булсын иде. Тернәкләнү өчен 564,177 сум кирәк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәрергә була. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Яисә экранда күрсәтелгән QR-код буенча күчерергә була. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфон сайтларында. Алия Галиуллина, Валентина Васильева, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны җомга вәгазы белән дәвам итәбез. Сүз гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллинга. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعك المبارك بلسان رب سبحانه وتعالى إيك جمعة أرسندا كلغانا هر بر إيزغي غمالر بزن قابل قلسان هر بر دعات لكلر بزن قابل قلسان هر بر غزغا إسان صولك باخد بركات بيرسان جماعة الحمد لله بز غايلة لارن قرابس أو غايلة قررغا أزر لنا بس من شوشندا بس أزرق أوس вазифаларына, үз тәртипләребезне белик җәмәгать. Еш кына хатын кыз килә мәчеткә җылап, хәзрәт, ирем китте, талак та бирми, баланы да карамый. Кая итим, нишлим, кая кемгә зарланыйм, җәмәгать, безгә мәчеткә килеп җитәләр. Хөрмәтле ирләр, әгәр дә сезгә никах укыганнар, һәм сез никах вакытында мин риза булып алдым
дип әйттегез, шушы мизгелдән сезнең хатыныгыз сезнеке. Һәм ашату, киендерү, бөтен аның ата-ана вазифасы сезгә күчкән. Туган бала да сезнеке. Хәтта сез юк, мин алар белән тормыйм, мин аны яратмыйм дип әйтсәгез дә, бу бала сезнеке. Сез баланы карарга, ашатырга, киендерергә тиешсез, чын ират булырга тиешсез. Хөрмәтле ирләр, ир булыгыз. Хәтта сез талак биргән булсагыз да, хәтта сез башка гаиләне кырган булсагыз да, ул бала сезнеке. Хәзрәт, мин алимент түлим. Әйе, җәмәгать, динебездә алимент дигән төшенчә юк. Динебездә тәэмин итү, ягъни үзең ашаган ризык балада ашарга тиеш. Үзең киенә торган кием балада да булырга тиеш. Хөрмәтле хатыннар, ирегез чын батыр булсын өчен сез аны әзрәк алга җибәрегез. Сез аның артында булыгыз, чөнки сез кияүдә, сез кияү артында булыгыз. Ирегез ир булсын, гаиләне алып барсын, үзе нәрсә кирәк, үзе хәл итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студияга кунакка Татарстан Фәннәр академиясының Алтын Урда цивилизациясын өйрәнү үзәге җитәкчесе Илнур Миргалиевның килүе көтелә. Ә мин, Чулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.